Хорау биргәндәр икенде намазы 4 рәкәгать фарыз гынамы дип. Күп кеше белмәй, ләкин ана шул икенде намазының алдынан 4 рәкәгать нәфил кылына. Нәфил ул дополнительный. Был намазды сунна муаккада дип атамайдар. Ягъни кем әзрәк кенә фикъ укыган белә, һәр вакыт кылына торган намаз түгел. Шуңа күп кеше уны белмәй. Ләкин 4 рәкәгать нәфил намазы икенденән алда бар. Буны кыла алаһыгыз. Чөнки был яхшы хәдискә таяна. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйткән: "Рахималлаху мраан салла кабла ал-асри арбаан". Алла Тәала шундый кешегә мәрхәмәтле булһын, ул икенде намазыннан алда 4 рәкәгать намаз кыла дип әйткән Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. 4 рәкәгать булмаһа ла 2 рәкәгать була ала. Чөнки шундый хәдистә бар. Шулай мәгълүм булһын.